Тагын шул Бәкер машинасын кабызган инде, Ходаем. Әле җитешми инде аңар. Бәкер! Бәкер! Ходаем. Я Аллам. Җитешми ахры бу. Карт шайтанга, Ходаем. Әй Аллам. Бәкер! Бәкер! Бәкер, кара әле. Болай ярамый бит инде. Үзең йокламагач та башкаларны күзләрен шар ачып иртәнге биштә торып утыра дип уйлыйсыңмы син? Эй, алтын алмам йокысыннан торган икән. Исән сау гына йоклап тордыңмы? Кичә нинди күңелле итеп утырдык бит, ә? Ай, Алла, әйткәнне дә ишетми бит, ә. Әгәр дә тагын шулай көн саен иртәнге биштән машинаңны акыртсаң, минем йөрәгемә приступ була. Минем йөрәгемә сине күргән көн үк приступ булды инде, түзәм бит. Ай, Алла. Соң болай ярамый бит инде, Бәкер. Бер уянсам, йоклый алмыйм мин. Әй, ә син йоклама, җанкисәгем. Кояш чыкканда, дөнья нурга күмелгәндә йокларга ярамый. Иртә торсаң, ит пешә, соңга калсаң, бит пешә, диләр. Соң мин генә түгел, балалар да йоклый алмый. Бигрәк тә Гөлназ. Болай да инде этле-мәчеле булып яшиләр. Синең аркада ызгышалар. Ай, Алла, кичә матур гына утырдылар бит. Соң кеше алдында утырырлар инде. Ай, Алла, кара әле. Салкын әйтеп җибәрде. Өстеңдә дә бик юка. Менә бу матур тәпиләреңә салкын тимәсен, әйдә әле. Утыр әле, кереп шунда. Кил әле. Кереп утыр әле. Һа, шулай. Я, сөйлә, нигә ызгышалар? Соң сөйлә дип инде кешегә сөйли торган сүз түгел инде. Мин бит чит кеше түгел. Ничә ел бергә торалар инде? 22 еллап бугай. Аңлашыла. Димәк, киявеңнең сул як кабыргасы кычыта башлаган, шулаймы? Шулайрак шул. Була торган хәл, даруы кызыңның үзендә. Нинди дару? Нинди дару? Менә минем кебек яшь, чибәр, гайрәтле җегет тапсын. Әй, әйттең сүз. Алай булса, бөтенләй гаилә таркала бит инде. Таркалмый, оеша гына, әзрәк чамасын белсә. Ә чамасызлыкка китсә? Ай, Алла, андый чакта ике каенны бергә бәйләп куеп булмый. Төбе күптән чергән булса, ул гаиләнең ава инде ул. Юк. Авызымны да ачмыйм. Болай да инде этле-мәчле яшиләр, яшәсәләр яшәсеннәр, кеше көлдерер хәлем юк. Ай, Алла. Ярар. Бир әле миңа кызыңның телефонын. Нигә кирәк ул? Кирәк. Соң башта әйт, нигә кирәк? Ай, Алла, кирәк инде, шалтыратам гына, курыкма. Ай, Алла, нигә сөйләдем мин сиңа? И, шушы хатын-кызны, менә бер хатын белән 50 елдан артык яшәп, шул хатынны кадерләп, җиргә иңдергән кешегә ышанмагач, үзеңә кара инде. Ярый, ярый, яз инде алайса. Гөлназ. Әһә, Гөлназ. Номеры 8, 930, 18, 92, 82. Булдымы? Әйе. Иртәнге ашларын ничәдә ашыйлар? Сигезләрдә. Бергә утырып ашыйлармы? Соң бергә инде барыбыз да. Әтей! Ай Алла, ятлы булабыз хәзер. Төшим әле машинаңнан, төшим әле. Төште дә юк, җанашым китте хәзер су буена. Су буйларын әйләнеп кайтабыз. Акыл өйрәткәнне тыңлауга караганда әйбәтрәк булыр хәзер. Бу Бәкер күршедәге Маратның әтисе икән. Анысын белдек бит инде, әни. Авылда яши, үз хуҗалыгы белән умарта тота икән. Умарталарым күп, ди. Әни, нигә сөйлисең инде син моны безгә? Ник кирәк инде ул безгә? Соң авызыгызга су капкан кебек утырасыз бит. Дәшмичә. Башына тай типкәндер ул картның. Иртәнге биштән машинасын акырта. Полиция хәбәр итәсе булыр. Мин дә шуны әйтәм әле. Баштарак бик йөрәгемә тиде шул машина тавышы. Җитмәсә уянып, сез әйткәләшә башладыгыз. Тыңламаска иде инде, әни. Соң ишетелә бит. Чыктым шуннан. Алып китте бу мине машинасында. Сизми дә калдым. Эй, ул иртәнең матурлыгын күрсәгез, балалар. Ул урман юллары. Ул кыр-басулар. Матурлыкны күрмичә яшибез икән. Урманда яшәргә кирәк алайса, шәһәрдә түгел. Төрттерүеңме бу, кияү? Кит дип әйтүеңме? Нишләп алай дип әйтсен инде әни? Алло? Матурым, сез Гөлназмы? Әйе, мин. Матурым. Нәрсә? Сез кем? Мин... Сез ялгыш шалтыраттыгыз. Сау булыгыз. Я. Кем булды инде бу? Белмим. Ялгыш шалтыраттылар. Матурым дип ялгыш кына әйтәләрмени? Ират тавышы иде. Карале, әби, син ишеттеңме? Ни, мин колагыма гына ишетелдеме дидем. Әйттем бит инде ялгыш шалтыраттылар дип. Үзеңнең сөяркәң була торып, нәрсә дип миңа бәйләнәсең син, ә? Син сүзне икенчегә барма, ярыймы? Әйдә, киттек. Эшкә соңга калабыз. Ну, телефоның, бабай, ә? Моны кирпич дип атыйлар. Андыйларны хәзер табып та булмый. Нигә әтидән яңаны сорамыйсың? Так, менә булды. Җибәрдем. Хәерле иртә, кадерлем, татлы иреннәреңнән үбәм. Монысы тагын нәрсә инде? Гөлназ! Гөлназ дим! Гөлназ, чәй дә эчмәдең бит, балам. Эй, Ходаем. Чамасын арттырып кына җибәрмәсә ярар иде карт шайтан. Эй, Алла. Иске яңаны саклый ди улым. Монысы булганда нигә яңаны сорыйм дим. Соң үзең эшләми дидең ич. Мал иясенә охшый ул. Кирәккәндә эшли ул, кирәкмәгәндә эшләми. Үземә охшаган. Бабай. А? Ни? Ну. Эй, Алла, шайтан малай. Штансыз калдырасың инде. Бизнес, бабай, бизнес. Соң әле боларын да тотып бетермәсең бит әле, мә. 50 сум. Җитәме? Кичке клубка барам дигән идең, әллә бармый калдың? Әйе, барырсың синең белән. Башта негр кебек эшләтте, аннары маймыл кебек биетте. Юрган астына кереп чумганын да хәтерләмим. Маймыл кебек биетте дисеңме? Маймыл инде, маймыл. Ә, бабай, туктале. Нәрсә? Ни, Мин аш өендә булырмын, тор әйдә, тор. Бабай, бабай, ну, СМСны кайсына яздың, ә? Фәридә апагамы, Сәрия апагамы? Сиңа нәрсәгә ул? Борының бик озын күренә. Әтиеңнекенә ошаган, я тагы үсеп китәр. Әйт инде. Ә кемгә языйм соң? Ну, белмим. Сәрия апага язсаң әйбәтрәк булыр иде. Ә нишләп алай әле, ә? Ну, Фәридә апаның внучкасы прикольная. Ну, алай булмый бит инде. Син әбисе янына барасың, ә мин оныгы янына. Нәрсә, ошадымы әллә, ә? Ошады. Ошады. Мин бүген аларга кунакка керәм. Әллә? Е. Шәп. Ә алар кич белән капка төбенә утырырга киләләрме соң? Белмим шул, малай. Көндә бәйрәм, көндә туй булыр микән? Килсеннәр, ә? Килсеннәр, шәп булыр, гармунда уйнарсың. Ә, бизнес, балам, бизнес. Ай, бабай, ә? Ярар, күпме? 500. 500? Тфу, талыйлар, ә? Син минем кебек гармунчыны тагын табып кара бу авылда. Эксклюзив мин, бердәнбер. Ярар, эксклюзив. 500 булсын, тик Фәридә апа белән дә, Сәйдә белән дә үзең сөйләшәсең, яме? Килештек. Әйдә, аш бүлмәсенә. Хатыннар бетмәгән лә. Бетмәгән. Ирләр дә бетмәгән. Гөлназ да кияүгә чыгып куяр, кызыгыз тормышлы булыр. Оныкларыгыз туар. Кемгә әби, кемгә бабай дип дәшәрләр. Син кемгә кирәк булырсың? Гөлназ кияүгә чыгармы? Хәзер инде кырыктан узгач, әкият сөйләмә әле, әби. Кияүгә чыгар. Әй, балам, балам. Күзең сукыр икән синең. Ярар. Тормышыгызга кысылмыйм. Үзегез беләсездер. Алло. Алло. Мин әле бу, Гөлназ. Әйе, тыңлыйм. Берәр нәрсә булмагандыр бит? Юк, юк, берни дә булмады. Син төшке ашны ашадыңмы әле? Юк әле. Ага. Теге мәйтәм, әллә соң берәр ресторанга барып бергә ашыйбызмы дип шалтыратуым. Әйдә соң. Ага, теге үзебезнең яраткан Дворянское гнездо ресторанына, а? Бер 15 минуттан төшеп җитә аласыңмы? Э, юк, бер 20 минуттан. Ага, ярый. Сөйләштек алайса? Сөйләштек. Ассаламу алейкум! Хуҗалар өйдәме? Ой, Алла, кем бар анда? Чык әле монда, чык. Бәкер, исәнме? Әйдә кер, әйдә кер. Чәең бөлгергән, мактап йөрисең Юк, икән. юк, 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 чәйләп тормыйм. Ни? Сиңа йомыш бар. Нинди йомыш икән ул? Оныгың тордымы әле? Торды, бакчада йөри бугай. Сезнең йортта иске каралты-кура бармы? Ничек инде ул? Ну, иске, җимерелгән, ауган, ирләр кулы сорый торган каралты-кура бармы йортыгызда? Бөтен нәрсә төзек нәрсәгә соң ул? Ялла, төзәтеп бирәбез. Эй, Бәкер. Малаең миллионер. Эш эзләп акча сорап йөрер көнгә калдыңмыни Эй, инде? Аллам, беләсең икән. Соң синең кызыныгың бармы? Бар. Минем малаенык бармы? Бар. Соң шулай булгач, эшләт инде чүлмәгеңне. Бөтен нәрсә дә ватык, бөтен нәрсә дә җимерек, бөтенесен төзәтәсе бар, Бәкер. Без хәзер онык белән килеп җитәбез. Син карый тор, яме? Ярый, мин хәзер коймак куя торабыз хәзер. Яхшы. Илгиз, нишлисең соң син? Ә? Бабай. А? Сөйгәнең шалтырата. А, хәзер сөйләшәбез аны. Хәзер әйе шул. Алло, җимешем. Мин сине бик-бик сагындым, җимешем. Сезгә кем кирәк? Ә, абау, җимешем сез түгел. Сез ялгыш аңлый күрмәгез тагын. Юк, мин сезне түгел, җимешемне сагындым. Кем сез? Миңа Сәрия кызы, Сәрия кызы Гөлназ кирәк, сезнең янда түгелме ул? Сезгә кем кирәк дим? Миңа Сәрия кызы Гөлназ кирәк. Кем? Миңа Сәрия кызы Гөлназ кирәк. Я. Хәзер ни диярсең? Белмим дидем. Белмим мин аның кем шалтыратканын, белмим. Илгиз, минем беркемем дә юк. Аңлашылды. Кызым, кызым, кызым. Мин бит сиңа чәчләреңне матур итеп яса, матур күлмәк ки, дигән идем. Ә син кара нәрсә кигәнсең шунда? Әй, әби, бәйләнмә әле. Миллионер егет керде бит. Бер-берегезне ошатып куйсагыз, йөрешеп китәр идегез дим. Минем егетем бар инде, әби. И, шушыны. Булса ни? Бүген бар, иртәгә юк. Ә бу гомерлеккә. Кичә күрдем бит инде мин аны. Так себе. И, шушының белән. Ярар, үзең беләсеңдер. Зинһар, минем өчен генә булса да, тәмле телеңне, якты йөзеңне кызганма, яме? Минем хакка. Ярар, әби, борчылма. Егетләр күрмәгән, что ли, мин? Ой, Алла, нәрсә булды анда? Ахрысы, син әйткән прицның башын кылыч белән өзгәннәр. Ой, Алла, нәрсә булды? Эшләп бетергәндә генә яраланды. Бәйләргә кирәк. Нәрсә булды? Ой, Алла. Бәйләргә. Кызым, кызым, бәйлә бармагын, кызым. Әйдә, өйгә керегез, бар. Бар, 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 бар. Кил, бар, бар, бар. Әйдә. Ой, Алла, Ой, Ходаем, Алла. әйдә. Смена алышынды, Фәридә, әйдә, в строй. Нәрсә? Соң миңа яраланган солдат урынына тотышып торырга кеше кирәк бит. Кил, әйдә, кил. Кызым, Тот. өстәлне анда әзерләп бетер. Чистартып бәйлә бармагын. Әйдә, кил, тотып тор. Әйдә, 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 Алла. Менә, менә. Бир, Менә шулай әйдә, тотып әйдә, тор. әйдә. Ат шулай. Әле дә ярый син булдың, булачак медсестра. Алайса больницага йөгерергә туры килер иде. Әйе шул, ярый әле мин булдым. Бармакларың бигрәк нәзек, бигрәк матур. Мин синеке турында алай дип әйтә алмыйм. Карале, балачактан бирле болай бармакның шешкәне юк иде. Компьютерда ничек эшлим инде хәзер? Ә син анда нәрсә эшлисең соң? Мин бизнес-план төзедем. Аны интернет аша гамәлгә куярга кирәк. Ух, ничек катлаулы. Бизнес белән шөгыльләнергә телисеңме? Әйе. Ә нигә соң башта аны сатып алып карамыйсың? Интернетта түгел, реаль тормышта дип әйтәм. Андый тәҗрибә юк шул. Минем әти медицина кораллары белән сату итә. Әгәр теләсәң, ул сине менеджер итеп эшкә ала ала. Тәҗрибә өчен дисеңме? Без бабай белән бераз эшләп карадык ансы. Миңа ошады. Уйлап карарга була. Син уйла, мин әтигә әйтермен. Әйдә чәй эчәргә. Бәкер абый белән әби кергәнче өстәл әзерләп торырбыз. Әйдә. Карале, Фәридә. Без синең белән өченче көн инде аралашабыз. Ә мин синең турында бер нәрсә дә белмим. Сөйлә әле үзең турында. Сөйлә дип, нәрсәсен сөйлисең инде аның? Тот, ничек бар шулай тот та сөйлә. Эй, тол хатын инде мин. Гомер буе Спартакта эшләдем, ирем вафат. Балалар шәһәрдә яши. Менә оныгым кайчак кайткалый, медколледжда укый. Ә, ниме, балаларың нәрсә белән шөгыльләнә? Кызым Себердә, кияүдә, сирәк кайта. Малаем Казанда, үз эше бар, сәүдә итә. Алай икән. Ә үзеңнең планнар нинди соң? Нинди планнар? Ярар инде. Аңламаган булып кыланма. Совет чорында яшәдек бит, планлаштырылган экономика чорында. Эй, нинди планнар? 70 яшеңә чыкканда кабергә кереп яту, шул инде план. Алай булгач, син шул турыда гына уйлыйсың инде. Бик яхшылап планлаштырырга кирәк моны, малай. Ничек ятарга, кайда ятарга, үлемтекләрең нинди булырга тиеш, чардуганың кайсы кибеттән алырга. Син шуларны планлаштырасың инде. Кара әле, Бәкер, тузга язмаганны сөйләп торма әле монда. Ярар, ни, җанашым, ачуланма, мин бит шаярып кына. Кара, ә менә синең үзеңнең планнарың нинди инде менә? Һәү, малай, минем планнар. Менә умарта өен яңартасы бар, яңа кое казыйсы бар, аннан Өйләнергә, конца до концов. Әле кәләш эзләп йөрисеңмени соң? Әйе. Ә, үзеңәме, оныгыңамы? Онык ярамаса, бәлки үзем дә ярап куярмын дигән уй бар башта. Мыскыл итмә. Ярар, ярар. Ачуланма инде, мин шаярып кына, җанашым. Берсе көнгә, җанашым, мин сине үземнең хозурыма чакырам. Кит аннан, еракмы соң синең торган җирең? Юк, менә Сәгать сигезләрдә чыгып китсәк, төштән соң әйләнеп кайтабыз. Ә кич белән инде капка төбендә очрашырбыз, ә? Икәү генәме? Эй, менә бик икәү генә очрашасы инде. Сәрия ишетеп калган, нигә мине дә алып бармыйсың, ди. Үз алдыма сөйләнеп йөргәнмен. Шулаймы? Мин Фәридәне хозурыма алып барам, дип. Нигә мине алып бармыйсың, ди, мине дә алып бар, ди. Ничек каршы киләсең инде? Ярар, ярар, кеше барган җиргә нишләп бармаска, ди. Кеше бармаган җиргә дә кереп чыгарбыз икәү генә, ә? И, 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 сөйләнгән була тагын. Ярар, ярар. Син Сәриягә бу турыда әйтмә инде, яме? Ярар, ярар. Әйдә, кереп чәй эчик. Ярар, ярар. Кара әле, балалар безне бөтенләй оныттылар. Чакырмыйлар да. Эй, синең белән мин аларга кирәк түгел хәзер, җанашым. Әйдә, әйдә, әйдә. Әйдә, кереп чәй эчик хәзер матур иттереп. Кызым, алай бик кайгырма инде. Үзең турында уйла. Кайтыр. Ашаган җиренә мал да кайта. Кайгырма. Бер гаебем юк бит, әни, бер гаебем юк. Ниндидер бер акылсыз бәндә аркасында килеп чыккан ызгыш. Менә шалтыраттым, телефонын сүндереп куйган. Ярар инде, кызым. Бетеренмә әле. Бәлки әле рәтләнеп тә китәрсез. Юк инде, әни. Юк, хәзер бетте инде. Сөяркәсенә китеп барган инде ул. Мин үзенә хыянәт итә дип белеп, кайтмаячак. Әнә, әнә бит кайда? Ашаган җиренә мал да кайта, әнә бит. Тукта, безнең машина түгел әле бу. Кунак килгәнме соң? Күренми. Әйдә чыгып карыйк әле. Берәр ят кеше булмасын, шикләнәм. Кем йөри икән инде шундый борчулы вакытта? Әйдә, әйдә. Үзем! Әйтмә син! Авыр сүз! Әйтмә син! Кирәк ди. Әйдә инде, әйдә. Туганнар. Әйдә инде, әйдә, әйдә. Гөлназ. Кичер мине, җүләрне. Ташлама мине, яме. Миңа синнән башка бүтән беркем дә кирәк. Ярар, ярар, аңладым, булды, аңладым. Әйдә, әйдә, сиңа ял итергә кирәк хәзер. Менә сиңа берәрсе якынна, менә, әби, берәрсе аңа якынна килсен, мин аны... Ну, син мине аңлыйсың. Илгиз, әйдә. Әйдә, булды, җитте. Әйдә. Әйбәт кеше син. Нишләдең син, ә? Карале. Сиңа тынычланырга кирәк. Булды. Илгиз, булды. Булды, кыландың, әйдә. Мин бит сине дә яратам, әби. Ярар, ярар, әйдә.